Изге хаж сәфәре тәмамланды. Шушы көннәрдә районыбыз хаҗиларының соңгы төркеме әлегә авыр, әмма бик тә әҗерле юлдан кайтып җитте. Элек күрсәткән чыгышларыбызның берсендә без Яктыкүл авылында яшәүче Дамилә Тимербулатова хакында сөйләгән идек. Ул чакта абыстайның хаж сәфәренә әзерләнеп йөргән чагы иде. Инде хәзер без аңа хаклы рәвештә хаҗия дип эндәшә алабыз. 18 октябрь көне Дамилә ханым 21 көнлек хаж сәфәреннән кайтып төште. Иң беренче инде бик каты җирәгемә итеп, аны күргәчтән җылап та җибәрдем инде. Башта итеп калдым. Шуның хәтле нитә инде җирәккә. Кәгбәтуллахны хәрмәштенә кергәчтән, теге җәннәт ташы күргәчтән, шушы Кәгбәтуллахны, кара ташны күргәчтән җылап җибәрдем инде. Мин мәсәлән бу дим, шушында басып торам дим, үз күзем белән шушы Кәгбәтуллахны күрәм биттем. Шушы җирәккә нитте инде җирәккә. Анда кил җылап җибәрсең инде. Анда хәзерге кешкенә әмма бер атны хәзер уже тынычланасың. Дамилә абыстай Татарстан Республикасы Диния нәзарәте программасы буенча бара. Мәккә шәһәрендә нәзарәтнең үз кунакханәсе бар. Алар шунда урнашалар. Хаҗиянең улы сәфәр хакында сөйләрлек сүзләре, уртаклашасы фикерләре байтак. Ике мәчет күрергә туры килде инде. Ул билгеле инде бөтен халык белән хаҗга барган кеше. Иң беренче Мәккәдә Әл-Харам мәчете. Аны күрсәң, аны шул хәтле матурлыгын, шуның хәтле ни бармак калынлыгында алтыннан аны баганалары, бөтен тирәҗәге алтынаның. Аңа исе киткән кешеләр юк инде. Тыртып күрсәткәч кенә бездә ниттеге аңладык. Җылт итеп тора инде. Мәдинәнең дә шушылай Пәйгамбәрбез мәчете дип атала бит инде. Аның да шушылай алтыннан, даже бәдрәфләренә кергә туры килде. Тотып куйган, икара тотып куйган алтыннан решеткалар нинең бәдрәфнең дә. Мөселманнар өчен көннәрнең иң хәерлесе Гәрәфә көне диелә хадисләрдә. Хаҗ гамәленең төп йоласы да Гәрәфә көнендә башкарыла. Алай гына да түгел. Гәрәфә көнендә Гәрәфә тауында булмасаң, хаҗың дөрес булмаячак диләр. Ә быел Гәрәфә көне җомга көнгә дә туры килә. Мондый туры килү Пәйгамбәрбез вакытында гына була. Хадисләрдә шулай ук Рәхмәт тауы хакында да искә алына. Аны икенче төрле дуга тауы дип атыйлар. Бу тауда кешенең теләгән теләкләре кабул була диләр. Миңа бик каты менә шусы нитте җирәгемдә калды. Аллаһ Тәгалә ул шәһәрләргә җибәргән шундый кешеләрне бит мин гомердә андый кешеләрне күрәчәгемдә башка җирдә юк та ул, только шушы ике шәһәрдә. Синеләрнең шул хәтле михраб шәфкатьлеләр, алар үзләре матур, үзләре карагына шундый нигенә анда таза кеше юк. Яшьләр инде основный менә ниде полиция хәрбиләр инде хәрби дип әйтәбез, анда гел яшьләр инде зрә күп. Адам сайын яшьләр инде. Аларның михраб шәфкатьлеләре килеп чыгасың, икәндә 50 градус бит инде суың бетә зәмзәм суыңда. Су куядырга дисәң, үзенең кулында су тотып тора, ул бирә ул сиңа. Үзе пуста тора, ул суын бирә. Җаз сук булса, суын бирә инде. Любойнын бирә. Күрсәтә әле кая кибетне табам дисәң, бөтен эшен ташлап, сиңа кибетне күрсәтә, ауната инде. Шунда бөтен җирәге белән. Или берсендә адаштык. Әл-Харамнан чыкканда дөресрәк китмәдек. Такси туктатып безне утыртып җибәрде. Шушының хәтле михрабан шәфкатьле кешеләр анда менә шуның хәтле җылмаеп кына торалар. Быел хаҗда 9 миллионлап кеше булган. Анда бөтен кеше елый. Хаҗ турында. Оннан алган тәэсирләрне сөйләп кенә бетерлек түгел ди Дамилә абыстай. Әйе, һәр мөселман кешесенә изге җирләрдә хаҗ кылу зур бәхет шул.